Каля алейхиссалату вассалам, Ла ядхулун нара ахадун фи кальбихи мискала хаббатин хардалин мин иман. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте. Йөрәгендә горчица орлыгы авырлыгына тиң иман булган кешеләрнең берсе дә җәһәннәмгә кермәячәк. Горчица орлыгы ул тары ярмасы хәтле генә бер бөртек. Һәм кемнең йөрәгендә шушы бөртек хәтле иман бар икән, бу кеше җәһәннәмгә кермәячәк, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Күп кеше мондый хәдисләр ишеткәч тынычлана. Мин бит ышанам ди, миндә иман бар ди. Димәк, мин җәһәннәмгә кермәячәкмен ди. Әлбәттә, бу хәдисләрдән башка башка төрле хәдисләр бар. Һәм инде бу хәдисне башка хәдисләр белән бергә карарга кирәк. Һәм галимнәребез тәфсирли бу хәдисне. Моның ике мәгънәсе бар. Утка кермәячәк, мәңгегә кермәячәк. Беренче тәфсире. Ягъни күпмедер күпмедер вакыт янганнан соң гөнаһлары өчен аннары чыгачак. Я инде баштан ук кермәячәк. Ярар. Син менә бүген йөрисең, миндә бит инде иман бар дип. Мин утка, ә, миндә иман бар, мине Аллаһ җәһәннәмгә кертмәячәк дип. Ләкин безнең бит башка хәдисләребез бар. Шулай ук башка хәдисләрдән килә, кеше үзенең гөнаһлары өчен башта утта яначак. Кем гөнаһлар эшләп йөрде, әйе, аның күңелендә иман бар. Башта утта яначак һәм күпмедер ел утта янганнан соң Аллаһ субхана тәгалә күңелләрендә иман булган кешеләрне уттан чыгарып җәннәткә кертәчәк. Кемнәр Аллаһка тиңдәш китермәделәр инде, әлбәттә. Кемнәр ширк, кемнәр ширк ясамадылар, кемнәр бер Аллаһка гына гыйбадәт кылдылар. Һәм шулай ук хәдисләрдә килә, бу кешеләрне Аллаһ уттан чыгарганда, аларның битләре күмер кебек булачак. Уттан янып. Күмер кебек булачак. Һәм аларны җәннәткә кертер алдыннан җәннәттән чыккан чишмәдә коендырып, тәннәре төзәлгәч, җәннәткә кертәчәкләр. Без моннан нәрсә аңларга тиешбез? Аларның битләре, тәннәре күмер шикелле булачак. Син бүген бармагыңны утта хәтта 5 секунд тота алмыйсың. Әллә син уйлыйсыңмы, шулай иттереп, мин бүген иман, миндә бит иман бар дип, утка кереп януы, януы җиңел дипме? Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә, "Фама асбарахум галаннар". Сез бу утка чыдый алмыйсыз ди. Сез бу утка чыдый алмыйсыз ди. Ничек син шул утка кереп яначаксың? Бер ел булсын, 50 ел булсын, 100 ел булсын, ничек син аны түзә алачаксың? Шуның турында уйламыйсыңмы син? Әйе, Аллаһ синең күңелдә иман бар икән, Аллаһка тиңдәш китермәгән икән, ул сине чыгарачак. Ләкин гөнаһларың гөнаһларыңнан чистарганнан соң, шулай ук Аллаһ сине бәлки кичерер, бәлки ул сине бөтенләй утка кертмәс. Монысы бөтенесе болар барысы Аллаһ кулында. Шулай ук, әгәр бүген синең күңелеңдә иман бар икән, Аллаһ синең күңелеңә әз генә булса да иман салды икән, димәк, сиңа сөенергә кирәк. Сөенергә кирәк. Бу Аллаһ биргән иң зур, иң зур нигъмәткә ябышырга кирәк. Тагын да күбрәк гамәлләр кылырга кирәк. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә әйтә Коръәндә, Я әйюхәлләзина аману, я әйюхәлләзина аману дхулу фиссилми каффатан ва ла таттабиу хутувати шайтан. Әй иман китергән бәндәләр, исламга тулысынча керегез ди, дингә тулысынча керегез ди. Сиңа бүген Аллаһ күңелеңә иман салды икән, бу бит Аллаһның нигъмәте. Сиңа тырышырга кирәк. Күбрәк гыйбадәт кылырга кирәк. Исламга, Аллаһның диненә тулысынча керергә кирәк. Шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә әйтә: Афату'минуна бибa'дил китаб ва такфуруна бибa'д. Алар ди, әллә ди, китапның ди, Аллаһ индергән китапның кайсыдыр өлешенә ышандылар, ә кайсыдыр өлешенә ышанмадылармы ди. Шуңа күрә әгәр сиңа бүген иман килде икән, син исламга тулысынча керә. Аллаһ биргән нигъмәтне Аллаһ биргән нигъмәткә ябышырга тиешсең. Чөнки әгәр бүген син ябышмыйсың икән, иртәгә Аллаһ бәлки синнән бу иманны алып икенче кешегә бирер. Аңладыгызмы? Һәм шулай ук инде безнең Игътикад, безнең ышануыбыз, әгәр кешенең күңелендә иман булды икән һәм ул Аллаһка тиңдәш китермичә үлде икән, димәк, Аллаһ аны хәтта утта, утка кертсә дә башта уттан чыгарып җәннәткә кертәчәк. Я инде үзенең рәхимлеге белән гафу итеп, бөтенләй утка кертмичә, алдан ук җәннәткә кертәчәк. Аңладыгызмы?